Ең бірінші рұқсат етіңіз район басшылығы есімінен, Башқарма комитеті есімінен, жүрсінің профессионал бәйрәм, мәдениет қызметкерлері күні білән шын көңілден тәбрик етәргә, сізге исәнлек, саулық, келешекте де шулай матур ижады эшләвегезне теләп калырга. Бер генә районда да юктыр мондый мәдәният хезмәткәрләре. Инде мин бүген килгәнем тынычлап кына залга кереп утырам да, кутлыйм да, карап кына утырам дип. Менә бүгенге бәйрәмегезне дә сез иҗади якын килеп шулкадәр аңа мәгънә биреп, эчтәлек биреп әзерләгәнсез. Вроде инде бер караганда сезнең бәйрәм кебек әйтәм, бит үзегез дә залга кереп утырып, килгән кунакларыгызны карап утырырга тиешле дә кеше кебек. Ләкин икенче яктан караганда бу инде сезнең бәйрәмне бик югары баскычка, югары күтәрә торган сезнең чыгышлар булды дип әйтер идем мин. Дөрестән дә шулай. Мин район башлыгы буларак бит инде узак эшлим. Мин сезнең алда башыям. Шулкадәр тупланган коллективсез. Көчле шәхесләрсез, ничек шулай туплангансыз? Сезнең кебек дөрестән дә бер җирдә дә юк менә. Сезнең өчен әллә сез бар әле, каян татарның сәнгате исән калыры, мәдәнияте сакланыры, әллә актанышыры бар, әллә сез бар әле районда. Дөрестән дә Марат Батыш бит инде ул бик нечкә күңелле кеше. 20 главаны алып килеп, алар шул сезнең хезмәтне күреп, район башлыклары да Марат Батыш үзе дә бит инде шаккатып китте инде сезнең куйган хезмәткә, ничек безнең яшәгән мөхиткә, ничек шулай без моң арасында яшәгәнгә, ничек безнең мәдәният паркларыбызда ветераннарыбызны олылаганга. Шуңа күрә менә ул бу көндә безнең яшәеш бит. Быел инде бездә август киңәшмәсе. Мәгариф хезмәткәрләренеке әлбәттә. Ләкин Марат Батыш та кабат әйтте. Бер иңгел мәгариф белән генә шикләнә күрмәгез. Нинди мөхиттә сез бүген көндә яшисез? Нинди мөхиттә балаларыгызны тәрбиялисез? Аларга ветәле ныклы төпле белем бирү генә түгел, тәрбия һәм шул вакытта үз илемнең, үз районымның патриоты, туган теленең патриоты булуны да бу көндә иң зур проблемаларның берсе дип ассызыклап әйтте ул. Шуңа күрә ул мәгариф хезмәткәрләренең генә чарасы түгел, әлбәттә сезнең белән бергә үткәрәсе. Инде мин әйтмәсәм дә инде сез аны әзерләйсез инде, әзерләнәсез инде сез аңа. Бер генә халыкны да, бер генә килгән кунакны да сез алай теге ниндидер үзенчәлекләр сез үткәрәсез, каршыласыз дип мин әйтмәс идем. Менә сездә бит шулкадәр иҗадилык та зур. Мин эшләгән дәврләр күп булды. Бу кадәр соңгы еллардагы хәдәр иҗади якын килеп эшләү әле ул кадәр булды дип әйтмәс идем. Хәтта инде элек-электән ул шулай матур килде безнең бөтен чаралар әйтергә кирәк. Менә бу инде мин каян шулкадәр уйлап утырам, уйлап торам. Каян шулкадәр уйлап бетерәләр, каян шулкадәр табалар алар, кайдан фикерләйләр булар. Зур режиссерский группаның тупланган бит инде безнең. Шуңа күрә теге әйтеп бетер сүзләрем бик күп минем сокланып әйтәм мин аны сезгә карата. Мин бернинди шикләнүсез, кайчан әллә инде олы кунакларны актанышка килеп күрсәтә алам, сезнең хезмәтегезне күрсәтә алам. Шуңа әле минем Илнарда эшләп китте бит, улым да Мамадышта эшләде, ул теге актанышта булганга гына күренмәй икән ул. Ул бит башка районнарда вообще проблема икән. Кайдадыр ниндидер чара үткәрү, нәрсәдер кемнедер каршы алу. Дөресен дә ул безнең теге гади даими көнгә әйләнгән кебек, безнең көн саен шул клубта инде кичә монда yapamam 5нче көн саннан алда тагын монда инде безнең кыш җитсә шул клуб белән Шаңлы трасса арасында үтә инде гомер булай икән. Менә Икай бәйт театрда яшәрбез сезнең менә шулай бит. Айсал районында бар 50 театры, шул китердем бит инде сәхнәдән әйтә, шул куяннарның, ниләрнең, алаларның, шәбез башларының клублары да юк, театр коллективы бар бит бүген көндә. Кайсы районда бар бу кадәр дөрестән дә ул мин Тимершәһәрдә бит юкка барырга килмәде инде аның фикере. Бу кадәр театрлар имеде, не Актанышта дәүләт театры булмаска тиеш дигән. Ансын әйтеп китәм шунда. Мин йөреп кайттым бит инде. Булачак, Алла бирсә. Актанышта дәүләт театры булачак, президентның визасы бик әйбәт. Көзгә
күзге әйләнеп кайтабыз диде. Пока менә шул финанс мәсьәләләре авыррак булу сәбәпле күзге әйләнеп кайтабыз диелде. Алай теге актанышта кирәк түгел. Сезнең тирәдә бар бит инде, әлбәттә бар, мизәләдә бар бит инде дигән виза юк. Алла бирсә, бусы да актанышта булачак. Безнең өчен зур сөенеч. Ике дәүләт ансамбле, дәүләт театры булган Казан шәһәре бар да, актаныш булачак Алла бирсә киләчәк. Зур сөенеч. Әлбәттә, сәбәпчеләре сез шушы кадәр матур театрлар куймасагыз, шушы кадәр үзешчән сәнгатьтә катнашмасагыз, Агыйдел ансамбльнең фәләнҗылык тарихы булмаса, менә дәүләт ансамбльдә булмаса, Агыйделнең дәүләт театрында актанышта барлыкка килмәс дип әйтәм инде мин. Ветераннарыбыз турында, менә мин инде тагын кабат дагыштым бит инде, мин кушыла торган идем. Бу Робсон абыйлар, Мирзанур абыйлар, инсаннар диләр китсә, таһирлар китсә, нәмә эшләрбез инде дип. Беренчедән алар китәргә җыймы? İkinciden şular arasına girip yaşlar onlardan da kişilere gittim buna bugün gündemde o sahnalarını medeniyet hizmetleri gibi yazsaydım. İşte şulara soklanmaysın o yaşları bizge. Yani tiyatroda oynayışım. İli şey ol. Bir yıl minister vardım, bir yılda da ben kayıttım, maskaratını bir yılda da kaldırmadım. Hatta ben 98'den beri bir maskaratını da kaldırganım yok. Anda da aytam bitendi. Aktanışta gibi bal maskarat bir jilde de ötmeyense. Reseli de ötmey, Tataristan'ın bir gına rayında da ötmey. O bit şol sizin hizmet, siz koyulan senaryolar, siz oynagan artistler, onlar bütünüsü de buna şolay gelip doldurgan hizmetçiymiş diye aytar idim mine. Avullar turunda aytasım kelem. Avullarda bitalar güçlü komandalar bu mümkünde. Qarayında Kirovlar birkin. Fayda var şunda Kirov'da kibik. Hadi mine anam rejissörana özleri alып kelgende de alsoq özine koygan. Ana tege var bit Seneski Mamedlaranın аны ойлап бітірге керек, аны қоярға ол бит. Аңалы помай білуімше режиссерлікке оқымам, оқығанмын, біздің асы режиссер мәлі ал специалист бойынша. Шоңа көрі ұш кетмәлі, или шолып іске құрмаштары турында айтып бола бітті. Сәферлер турында, аның башқа коллективларда, көжеккені халық театрына әзірлерге деп біті болғанкында. Бірсінен бірсі ярышы балар, бірсінен бірсі матурақ етіп, қызмет қоялар. Оларға помай айтып тән етәсі yok. Bizden bilen tege jilip tatrası. Hala ol Vasıl Nasut'ış direktörlerine de jimaskan mekansan uçarlar. Taratsan neyse Allah uçar. Meneler hizmet kederler ki müşteri başlarlar mekansan Allah dik. Da uylayım pay başarlar. Ne? Ayter sözlerim bir çok benim senden torda. Mene şol kadar meselge sokmanıp para verip, ona göre tege sokmanı hissigine. Hoş sürkesini alsak da biz şol kadar ney? Motor ne işteysiz? Veteranlarımız turunda barıbır aytып кетәсем килә. Менә алар калдырган хезмәтчимеш. Рәхмәт сезгә бик зур итеп, менә бик матур килгәнсез. Расыз. Мәҗлек кайнышканы Ингиз абыйларны искә алдык. Тоже бик зур. Хамит абыйларны искә, Азат абыйларны искә алдык. Алар бит кайчандырак танышның сәнгатен тоткан кешеләр инде. Аларның авыз, ветераннарны чакырыгыз бик зур рәхмәт. Һәммән минем бик зур рәхмәтләр әйтәсем килә. Әлбәттә инде Rayın başlığı olarak biz sizge mümkünlükler tudurga tiyiş. Material teknik bazını biz buldarga tiyiş olsa, ara bizden turayından içikkine bulsa da. Bugün hala bütün şartlarda tudurulgan deb eytip bulmayın. Hala bu yılga Keskenlik kaprimantında sılıp taşlaganlar. Şuna göre bu yıl biz Keskenlik klubun kapital remontlarga tiyiş etmeyin. Ansında da sılıp taşlaganlar akşa kimi sebeple deyip bilmem küreşemiz. No, içikkine bulsa da biz medeniyetlerimizı remontlap çıkacağız indi. Köpkede kalmayın, ezde tügüler bu. Bizim mektepler neler boyunca bir problem yoktur. İşte de güzel problem bizim var bir medeniyetler boyunca. Kaydaları gerek salga, kaydaları bizim remontlara gerek. No programma var devam etti. Allah bir sayın dansın yasap çıkarız diyoruz. Allah bir sansın buldarız diyoruz. Bugün de var indi. Sanat mektebide özel kitapxanalarla tiyişi şartlarda hizmet ite, iş koya deyip ayta olması yok. Olarına da biz baribir yasa bitirge tiyişinden şeklinde bulsa da. Bunun boyunca iş alıp barabız. Doja şolay yok. Kupmadır ediptik vakıtlarına kelgen bulsa biz anmış vakıt kadar kaldırması yok. Tiyatr barlığa kelse ana özüne fikir var indi. Matur arxitektura bilen aktanışını biz yaptıratırgan
bir saray salırга керек була инде киләчәктә. Барыбер аны РДКда тотып булмаячак, театрыбыз барлыкка килсә. Шуңа күрә шәс эшләребез дә бар, төзү объектларыбыз да бар. Ну, әле менә минем фикерем, август айына бөтен җитәкчеләр монда җыела бит инде, президентлар да була, министрлар да, главалар да була. Әле аннан соң менә сезне күргәч тә мин барыбер кире барып күп кенә мәсьәләләрне хәл итәргә планлаштырам. Барыбер җырлый торгач ана шул гимназия яңа мәктәп барлыкка килә бит инде безнең 450 балага, где-то 700 миллионлык объект булган көндә. Шуңа күрә мәдәнияткә дә менә шундый зур актанышның үзенә туры килә торган актанышның хас булган барыбер объектлар, мәдәният объектларда булырга тиеш инде дигән без фикердә. Шуңа максат куелган, максат бар, без аны буенча эшләйбез, алда барса киләчәктә аларны да булдырырбыз дип минем сезнән ышандырасым да килә инде. Һәрбер сезнең чыгышка килсәң дә сокланып карап утырам инде. Каян шул кадәр башларына килә, каян шул кадәр иҗат итәләр дип. Шуңа күрә киләчәктә дә менә шулай булып калыйк. Актаныш инде үзе бер генә дәүләт, кичкенә генә бер дәүләт кебек яшәп килә, телен югалтмыйча, мәдәниятен саклап, тарихын саклап, киләчәктә дә шушы миссиябезне югалтмыйк, киләчәктә дә татар дөньясына шәхесләр бирик, сезнең белән киләчәктә дә сау-сәламәт булыйк, бергә матур итеп яшик.